Иннопром сәнәгать форумы Екатеринбург шәһәрендә 14-нче тапкыр уздырыла. 50 000 квадрат метр мәйданда илнең сәнәгать өлкәсендәге иң алдынгы эшләнмәләрен күрсәтәләр. Татарстан компанияләре тәкъдим ителә. Безнең стенд Мәскәүнеке янында урнашкан. Ачылыш тантанасына кадәр үк аны Рөстәм Миңнеханов карап чыкты. Наша компания первая нефтехимическая, производит моющие средства, шампуни, самые лучшие. КАМАЗ, Иликон заводлары, Олабуга, Иннополис, махсус икътисади зоналары. Эйдес робототехника компаниясе үз эшләнмәләрен тәкъдим итә. Метан белән йөрүче Москвич 6 автомобилен Рөстәм Миңнеханов җентекләп карый. Аны Раритек холдинг компаниясенең Яршалудагы заводында җыярга планлаштыралар. Приехала из Москвы через набережные Челны. Бу пилотсыз очкычлар Иннополис университеты эшләнмәсе. Алар сәнәгать объектларына геодезия тикшерүләре ясау, һавадан видео төшерү өчен кулланыла ала. Аның ярдәмендә зур объектларны сакларга, һавадан йөк ташырга була. Күргәзмәне караганнан соң Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Таҗикстан премьер-министры Кохир Расулзада белән очрашты. Татарстан белән Таҗикстан арасында товар әйләнеше узган ел 36 миллион доллар булган. Без булган мөмкинлекләрен тулысынча файдаланмыйбыз, диде Рөстәм Миңнеханов. Отношения наших руководителей позволяет нам активно работать. И то, что вот он нашел возможность, принял участие в таком событии, как игры будущего. Ну и вот любое мероприятие проводили спортивные игры стран БРИКС, спортсмены из вашей страны, они там медали завоевали. Таҗикстан делегациясе февральдә киләчәк уеннары, июньдә БРИКС илләре уеннарында катнашты. Татарстанга җай чыккан саен киләбез, ди премьер-министр. Знаем, вы наш человек. Сез барлык дөнья күләм вакыйгаларны югары дәрәҗәдә оештыра беләсез. Без сезне күрүгә бик шатбыз. Кайда гына очрашсак та, сез үз кеше. Таҗикстан президентыннан кайнар сәлам җиткерәм. Ул сезне ихтирам итә. Бүген Рөстәм Миңнеханов Төркиянең сәнәгать һәм технологияләр министры урынбасары Әхмәт Йөзгатлыгил белән күреште. Төркия Татарстанның эшлекле партнерларының берсе. Узган ел товар әйләнеше 2,5 тапкырга арткан. Понятно, пандемия была неким сдерживающим фактором в наших контактах. Сегодня все это прошло. Активная работа уже с прошлого года начата. И наши делегации постоянно участвуют во многих мероприятиях. Татарлар белән төрекләр тугандаш халык. Без элек-электән хезмәттәшлек итәбез. Татарстан безнең Россиядәге иң зур партнерларыбызның берсе. Аннан соң Рөстәм Миңнеханов Трансмаш холдинг җәмгыяте генераль директоры Кирилл Липов белән очрашты. Холдинг җитештергән поездлар метрода йөри, трамвайлар Казанда пассажирлар ташый. Алар республикада һәм Үзбәкстанда ачылачак индустриаль парклардагы проектлар турында сөйләште. Подписывается соглашение о намерении сторон. Иннопром форумында беренче килешү төзелде. Аны Россиянең сәнәгать һәм сәүдә министры Антон Алиханов белән Рөстәм Миңнеханов һәм Рикафлот җәмгыяте җитәкчесе имзаладылар. Олабуга махсус икътисади зонасында фосфор җитештерүче завод төзергә җыеналар. Ул илдә беренче предприятие булачак. Елына 25 000 тонна фосфор чыгарылырга тиеш. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Хөсәенов, Яңа Гасыр каналы.